Менә Тукай ягыннан да шундый бәхәсләр булып торган. Безнең инде Тукайны башкортлар безнең язучы, безнең шагыйребез дип атаучылар да булган. Әйме инде ул бәхәсләр менә хәзер алай ук ишетелми, инде тынгандыр дип беләм. Менә Тукайның бит чынлап та башкорт тамырлары да булуы билгеле. Ул үзе Башкортстанда бер тапкыр гына булган, ялгышмасам, һәм табигатенә сокланып, биредәге инде тауларга, һавасына сокланып туя алмый, ул монда теге дәваланырга килгән була бит инде. Башкортстанда менә Тукайга һәйкәл дә бар, аның исемен йөртүче урам да бар. Сез күрше республика белән шушы Тукай иҗатын өйрәнү буенча нинди мөгаләмәдә андагы фән эшлеклеләре, галимнәр белән, бәлки ниндидер сезнең тарафтан аралашу бардыр, ниндидер элемтәләр урнаштырасызмы? Менә бу сорауга җавап биргәндә мин инде сүземне Габдулла Тукайны үз сүзләре белән башларга теләр идем. Аның шигъри юллары һәм анда булай дип әйтә: "Татар бәхте өчен мин җан атармын. Татар бит мин, үзем дә чын татармын" ди. Һәм чыннан да Габдулла Тукай ул татарның менә үзенең газиз улы. Һәм әлбәттә Тукай иҗаты, Тукай тормышы ул башкортларга гына түгел, барлык төрки халыкларга якты маяк булып торган төрле елларда. Һәм хәзер дә ул шулай төрки халыкларны берләштереп тора. Һәм менә бу турыда инде безнең күренекле һәрбер илнең, һәрбер өлкәнең дип әйтик инде шагыйрьләре, тәрҗемәчеләре аңа мөрәҗәгать итеп, безнең Тукайыбыз дип яратып эндәшәләр. Шуннан да аның шигырьләре төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Һәм менә башкорт теленә карасак та, иң беренче чиратта әйтергә кирәк, Башкортстаннан Габдулла Тукай әдәби музеена бик күп кунаклар килә. Ул инде гади экскурсантлар да, алар Тукай тормышы, иҗаты турында күбрәк белергә телиләр, экскурсиялар уздырыла аларга. Һәм әлбәттә Тукайның шәхси әйберләрен күреп инде алар үзләренә ниндидер күңелләренә яктылык, җылылык эзлиләр дип әйтергә теләр идем. Һәм әлбәттә Габдулла Тукай да Башкортстан турында җылы хисләр белән генә искә алган бу турыда. Мәсәлән, мин анда сәламәтлек һавасы ашыйм дип яза ул үзенең бер истәлегендә. Һәм тагын берсе, тәрҗемәләргә килсәк, менә безнең Тукай үзәге бар дип әйттем инде Габдулла Тукай әдәби музеенда. Һәм анда музей ачылганнан соң безгә Башкортстанның халык шагыйре Равил Бикбаев үзенең Тукай шигырьләрен башкорт теленә тәрҗемә итеп чыгарган китабын бүләк итте. Ул Тукай шигырьләре, Равил Бикбаев аның тәрҗемәсе. Һәм ул да инде безнең Тукай үзәгендә урынын тапты. Ашкынамы мәңгелеккә дип атала әлеге китап. Һәм шуннан да менә Тукай иҗатына мөрәҗәгать итү ул төрле өлкәләргә, төрле илләрдәге галимнәргә хас. Мәсәлән, музейга киләләр дә алар бер тапкыр. Казанга килгәч тә музейга кермичә китмиләр дип әйтәсем килә. Һәм бу уңайдан иде, мин төрле менә төрки галимнәребезгә рәхмәтемне дә әйтәсем килә, язучыларга да. Һәм музейга килгәннән соң алар шунда Тукай үзәге барлыгын күреп, икенче юлы Казанга килгәндә үзләре дә Тукай белән бәйле хезмәтләр алып киләләр. Мәсәлән, Бакуда чыккан Тукайның шигырьләре нәкъ менә шулай итеп безнең музейда үзенең урынын тапты. Шулай ук Казахстанда чыккан Тукай шигырьләре безгә килгән тамашачыларны рухландырып, алар да үз өлкәләреннән, үз илләреннән Тукай шигырьләрен алып килделәр. Һәм инде хәзер музей тамашачылары Тукай шигырьләрен шул төрле телләрдә укый алалар. Гүзәл ханым, менә Тукай ул безнеке, юк ул безнең милләтнеке дип менә шундый бәхәсләргә урын калдырмас өчен. Тукай бит инде ул, ялгышмасам, үзе дә менә шушы башкорт язучыларыннан, шагыйрьләреннән, әсәрләреннән, аның фольклорыннан илһам алып яши. Шулай бит, шулай ук аның әлеге башкорт җырларын җыю хакында да билгеле. Менә бундый бәхәсләргә урын калдырмас өчен, менә безнеке ул татарныкы гына дип әйтер өчен, бәлки безнең хөкүмәт, гади халык үзебез тарафыннан ниндидер игътибар җитмидер, нәрсәләр эшләп бетерергә кирәк безгә? Монда бернинди дә бәхәс була алмый. Беренчедән, мин инде сезгә Тукайның үз шигырьләрен укып киттем. Һәм чын татармын дип әйткәннән дә артыграк башкача әйтү мөмкин дә түгелдер. Һәм икенче чиратта инде ул әлбәттә Тукай иҗаты өйрәнелә. Әлбәттә Тукай иҗаты тәрҗемә ителә. Ләкин кызганычка каршы шундай кул җитмәгән өлкәләрдә бар. Мәсәлән, минем шундай бер хыялым, аерым Тукай иҗатын гына өйрәнә торган бер фәнни үзәк булсын иде дигән хыялым минем бик күп интервьюларда әйттем. Нәкъ менә шул Тукай иҗатын өйрәнү буенча гына эшчәнлек алып бара торган галимнәр булсын иде. Чынлап та алар бит безнең менә Тукай иҗатын өйрәнүчеләр, алар Тел һәм әдәбият институты, шулай ук сез, алар бит төрле оешмалар буенча таралган, менә шушыны бер үзәккә җыеп өйрәнә торган. Гомумән менә бу ниндидер, сез моның турында күптән әйтәсез әңгәмәләрегездә, ләкин ниндидер кузгалыш,
китәмесең, кузгаламысың, ниндидер эшчәнлек бармы? Менә бүгенге көндә инде Гапла Тукай әдәби музеенда, шул әйткән тел, әдәбият һәм сәнгать институтында академия наукының бер өлеше бит инде ул, һәм Казан федераль университетында әлбәттә Тукай иҗатын өйрәнү буенча аерым эшләр алып барыла. Ул, мәсәлән, бездә шул экскурсиялар уздырыла, фәнни мәкаләләр языла, әйтем инде мәҗмугай әсәрләр һәм башка шундый язмалар. Шулай ук инде фәнни мәкаләләр белән без төрле җирләрдә чыгыш ясыйбыз. Тел, әдәбият, сәнгать институтында энциклопедия әзерләнде, 6 томлык әзерләнде Тукайның академик басмасы. Һәм менә хәзерге вакытта яңа басмалар әзерләнеп килә. Анда Тукай иҗаты һәм тормышының хронологиясенә материаллар булачак. Һәм әлеге җыентыкка инде Габдулла Тукай әдәби музей хезмәткәрләре дә үзләренең мәкаләләре белән, яңа тикшеренүләре белән чыгыш ясады. Мәсәлән, менә безнең Казан